Шаян ТВ каналында Ақыл батыл тапшыруын башлыйбыз. Исәнмесез, егет кызлар? Исәнмесез. Гадәттә безнең укучыларны аяклы энциклопедия дип әйтәләр. Ә менә бүгенге катнашучыларыбызның кушаматлары нинди икән үзләреннән белик. Алия, сүз сиңа. Минем исемем Нуриева Алия Айдар кызы. Мин 7 классында 4-5-легә укыйм. Укудан башка минем бүтән һөнәрләрем дә бар. Мин шахмат уйныйм, җырлыйм, шигырьләр язам һәм киләчәктә дизайнер буласым килә. Шуңа күрә мин дизайн мәктәбендә укыйм. Ярый, таныштык Алия белән, димәк безнең булачак дизайнер уйный икән. Ә менә аның көндәше Илдар нинди егет икән? Аның белән танышыйк. Исәнмесез, минем исемем Илдар. Мин 7 классында укыйм. Мәктәптә мин 5-легә генә укыйм. Һәм укудан тыш мин спорт белән шөгыльләнәм. Мин волейбол уйныйм һәм киләчәктә минем врач буласым килсә дә, волейболдан күп кенә ярышларга йөрисем килә. Һәм минем яраткан дәресләрем ул әдәбият, биология һәм физкультура дәресләре. Бик күп кызыксынуларың бар икән, син үзең табиб булам дисең, үзең спорт белән шөгыльләнәсең, интеллектуаль тапшыруларга гайратасыңмы? Мәсәлән, ниндиләрне? Мәсәлән, мин ТНВ каналында переведи тапшыруын карыйм. Андагы катнашучылар белән җавап бирәм. Кайбер чакларда инде дөрес җавап бирмәсәм дә, үземә яңа сүзләр өйрәнеп башлыйсың. Ярый, бик яхшы. Бүген синең переведи тапшыруында караган белемнәрең, алган белемнәрең ярдәм итәрме, юкмы? Аны бераз соңрак белербез. Әгәр дә сез әзер булсагыз, беренче турга аяк атлыйбыз. Сез әзерме? Әйе. Киттек. Шаян ТВ каналында Ақыл батыл тапшыруының беренче турын башлыйбыз. Илдарда Алия да күңелемә бик хуш килделәр, афәрин. Ә менә сорауларыма ничек җавап бирерләр икән, анысын соңрак белербез. Беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам сезне. Шулай итеп, сезгә беренче турда барлыгы 3 сорау яңгыраячак. Сорауга җавап вариантлары бирелгән була. Сез дөрес җавап вариантын сөйләргә тиеш буласыз. Әгәр дә инде җавабыгыз дөрес икән, бал үзегезгә була. Әгәр дә юк икән, бал гомуми исәптән алына. Алгыларны аңладыгызмы? Сез планы яхшы беләсез, шуңа күрә әйдәгез беренче сорауга күчик. Татарстанның кайсы шәһәрен нефть башкаласы дип атыйлар? Бу сорауга беренче булып Алия син җавап бирерсең. Шуңа күрә ничә бал белән бәялисең? 9 бал. 9 бал куйды безнең Алия, шактый югары бал, ә Илдар син ничә бал куйсың? 9 бал уйнатабыз. Димәк, Татарстанның кайсы шәһәрен нефть башкаласы дип атыйлар? Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Лениногорск, Әлмәт, Яршаллы, Алабуга, Бөгелмә, Чистай. Алия. Татарстанның нефть башкаласы Әлмәт дип уйлыйм. Яхшы, син җавабыңны кабул иттем, Илдар. Ә син ничек уйлыйсың? Мин Алия белән килешәм, Әлмәт шәһәре дип уйлыйм. Чынлап та Әлмәт шәһәре безнең нефть башкаласы дип йөртеләр. Бик дөрес. Бик җиңел булды ахрысы сезгә бу сорау. Киләсе сорауга күчик. Терек табигатькә нәрсәләр керә? Бу сорауга инде беренче булып Илдар син җавап бирәсең. Ничә бал куячаксың? 10. Шулай ук югары бал куйды Илдар, ә Алия ничә бал белән җавап бирер? Шулай ук 10. Бик яхшы, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, терек табигатькә нәрсә керә? Кояш, яңгыр, су, болыт, ай, карга. Мин терек табигатькә карга керә дип уйлыйм. Дәлил яласыңмы җавабыңны? Әйе, чөнки карга ул үсә, сулый һәм яши. Уша. Һәм уша. Ярый. Дөресме юкмы, хәзер белербез. Алияның җавабын тыңлыйбыз. Мин дә Илдар белән килешәм. Ә башкалары безнең сезнеңчә? Димәк, терек булмаган табигатькә керә дип саныйсыз. Ярый, җавабыгызны кабул итәм һәм чыннан да карга терек табигатькә керә. Бик дөрес булды. Дәвам итәбез, әлегә бездә тигезлек. 3нче сорауга күчәбез. Сукыр тышкан, ягъни крот, җир астында яшәүгә ничек камилләшкән? Бу сорауга беренче булып Алия син җавап бирерсең, ничә бал белән бәялисең? 9 бал. Яхшы, Илдар, ә син ничә бал куясың?
Шулай тугыз. Сездә тигезлек бара? Әйдә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Суқыр тышкан җир астында яшәүгә ничек камилләшкән? Ул зур күзле һәм калын йонлы, ис сизүе көчле, тиз йөри, саңаклары бар, яки зур колаклы, шуңа күрә яхшы ишетә, яисә көрәк сыман аяклы, кечкенә күзле, кыска йонлы. Дәвам итәбез. Озын аяклы, шуңа күрә тиз йөгерә һәм тагын бер вариант, мыегындагы рецепторлары бик сизгер. Бу сорауга җавап бирер өчен, әлбәттә, табигать белеме дәресен бик яхшы белергә кирәк инде. Алия, синең җавабыңны көтәм. Суқыр тышкан җир астына камилләшкән, аның көрәк сыман аяклы, ул көрәк сыман аяклы, кечкенә күзле һәм кыска йонлы. Суқыр тышканны күз алдыңа китердең инде, син күргәнең бар. Ярый, кабул иттем җавабыңны. Дөресме, юкмы икәнен Илдарның җавабын ишеткәннән соң белербез. Мин Алия белән килешәм. Суқыр тышкан җир астында яшәүгә камилләшкән, чөнки аның көрәк сыман аяклары, кечкенә күзе һәм кыска йон. Суқыр тышкан туганнан алып җир астында гомер итә. Казучы булары аңа тиңнәр юк. Көрәк сыман тәпиләре ярдәмендә ул бик тиз казый. Кыска һәм шома йонлы аңа бик тиз хәрәкәт итәргә мөмкинлек бирә. Күзләре бик кечкенә, күз кабагы белән капланган. Кайбер суқыр тышканнарның күзләре бөтенләй булмый. Сез бик дөрес җавап бирдегез. Афәрин. Бик җиңел генә без сезнең белән беренче турыбызга йомгак ясыйбыз. Әлегә бездә абсолют тигезлек. Ләкин бу хакыйкать безнең бәлки икенче, өченче, дүртенче турларда үзгәрер. Вакыт күрсәтер. Афәрин, икенче турга күчәбез. Акыл батыл тапшыруына икенче турын башлыйбыз. Илдар да, Алия да үзләренең бик кызыксынучан, белемле укучылар икәнлеген исбатлады. Әмма икенче турыбызда алар үзләрен ничек күрсәтер, хәзер белербез. Бүген безнең икенче турыбыз борынгы грек мифлары темасына багышланган. Грек мифологиясын беләсезме? Укыганыгыз бармы? Ишеткәнегез бармы? Менә грек мифологиясында аллалар бит инде безнең бик күп шулай бит, әйме? Кайсы алла сезгә күбрәк якын? Посейдон. Ничек? Мин диңгезләрне бик яратам. Посейдон диңгез һәм су алласы. Йөзәргә яратасың син алайса? Юк, йөзәргә яратам, диңгезләрне яратам. Менә бит ничек? Мин карап кына торам, монда кермим. Ярый, Илдар, сиңа? Миңа Гера ошый, чөнки ул никах алласы һәм миңа киләчәктә минем бәләкәй чагымда минем ведущий буласы килә һәм никахларны алып барырга. Ләкин үсә бара кызыксыну. Нигә кайттың? Нигә кызыксыну кимеде? Биология дәресе керә башлагач, миңа күбрәк табигать эше башлады һәм мин кеше анатомиясын өйрәнә башладым. Табиб буласың килә башлады. Ярый, менә бит син үзеңә димәк булачак һөнәреңне инде сайлап куйгансың. Без сиңа бардык уңышлар гына теләйбез. Икенче турда без бүген сезнең белән борынгы грек аллаларын, аларның нәрсә алласы булуы белән туры китерергә тиеш булабыз. Ике багында сезгә сүзләр язылган булачак, шуларны үзара тәңгәл китерергә кирәк. Бу биремне беренче булып Алия үтәячәк. Шуңа күрә Алия синнән сорыйм, ничә балл белән бәялисең? 9 балл. 9 балл куйды Алия. Илдар, син ничә балл куйдың? Мин 10 балл куйдым. Син 10 балл. Алга шанс килә Илдарның. Ярый, хәзер әйдәгез беренче баганадагы сүзләрне укыйк. Зевс, Аид, Афродита, Посейдон, Гера, Арес. Аллалар исемен әйттем, хәзер аларның нәрсә алласы икәнен укып чыгабыз. Сугыш алласы, диңгезләр алласы, никахлашу алиһәсе, җир асты алласы, матурлык алиһәсе, күк алласы. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Алия, синнән башлыйбыз. Беренче туры китерү. Зевс, күк алласы. Илдар, син килешәсеңме? Килешәм. Һәм дәвам итәбез. Аид җир асты алласы.
Алия сине килешәме? Илдар белән килешәм. Афродита матурлык алихасы. Илдар килешәсеме? Килешәм. Посейдон диңгезләр аласы. Моны Алия әйткән инде. Дәвам итәбез. Хәзер Гера. Гера никахлашу алихасы. Һәм Арес безнең. Арес сугыш аласы. Сезнең җавапларыгыз тәңгәл килә. Без моны тикшереп чыктык. Һәм әйдәгез сынапта Зевс безнең күк алласы, Аид җир асты алласы, Афродита инде матурлык алихасы, диңгезләр алласы безнең Посейдон, никахлашу алихасы Гера чыннан да, менә сугыш алласы Арес. Бик яхшы гына икенче биремне үтәп чыктылар безнең Алия һәм Илдар. 2 турга нәтиҗә ясап, берәр әйтер сүзегез бармы бер-берегезгә? Илдар молодец. Илдар бераз алга чыкты чынлап та. Алия. Алиягә уңышлар телим. Менә бит. Бер-берегезгә уңышлар теләп, әйдәгез 3нче турны башлыйбыз. Минем иң яраткан турыма да күчтек. Ниһаят 3нче турны башлыйбыз. Бу тур артык җавап дип атала. Бу турда инде сезгә җавап вариантлары бирелә, ләкин шулар арасыннан берсе дөреслеккә туры килми. Нәкъ менә шул җавапны сезгә сайларга кирәк булачак. Шулай ук бу биремдә җавапларыгызны сез үзегез бәялисез, 0-дан алып 10-га кадәр. Җавап дөрес булган чакта бал сезнең исәбегезгә була, әгәр дә юк икән, бал сездән алына. Шуңа игътибарлы булыгыз, артык җавапны сайлыйбыз. Сез әзер булсагыз, беренче биремне укыйм. Россия шәһәрләре. Бу биремне беренче булып Илдар син башкарырсың, ничә бал куясың? 9. 9. Алия син? 9. Әйдә онны куйыйк әле. Илдарны куып җитик әле. Куябызмы? Ярар. Тигезлек ясап карыйбыз тагын. Россия шәһәрләре: Липецк, Мәскәү, Тюмень, Анкара, Курск, Кострома. Илдар, Россия шәһәрләре. Липецк дип уйлыйм. Липецк дип уйлыйсың, димәк, биремне хәтерлисеңме? Орта җавапны сөйләйбез. Ярар. Хәзер синең җавабың дөресме, юкмы икәнен белербез. Алия, син ничек уйлыйсың? Анкара. Анкара. Ни өчен Анкара? Аңлатырга кирәк җавапны. Минемчә ул Россиядә түгел. Россиядә түгел дисәң. Ниһаять сезнең фикерләрегез тәңгәл килмәде, ә менә Алия бик дөрес җавап бирә, чөнки Анкара ул Россия шәһәре түгел. Липецк Россия шәһәре. Кызганыч, Илдар безнең ялгышты. Ләкин кәефне төшермибез, чөнки икенче соравыбыз бик җиңел. Балыклар дип яңгырый икенче биремебез. Алия, бу сорауга беренче булып син җавап бирәсең, ничә бал куясың? 9 бал куя Алия. Илдар? 10. Бал тәгәрәтәсең? Хәзер тикшерәбез. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Ташбаш, кызыл канат, шабак, шуртан, алабуга, ташбака. Алия? Ташбака. Ни өчен? Чөнки ул балык түгел. Ташбака балык түгел. Ярый, кабул иттем җавабыңны. Илдар, син ничек уйлыйсың? Мин дә Ташбака дип уйлыйм. Илдар да Ташбака дип уйлый, һәм чынлап та башкалары барысы да балыклар. Шигырьләр язырга яратам диде Алия. Киләсе соравыбыз безнең шигырьләр буенча булыр, бигрәк тә Муса Җәлил шигырьләре турында. Муса Җәлил җатын беләсезме? Димәк, бу сорауга бик җиңел генә җавап бирерсез. Илдар, беренче булып син җавап бирәсәң, ничә бал куясың? 8. 8. Алия, син? Мин дә 8 бал куям. Дәвам итәбез, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Ана бәйрәме, Карлыгач, Кызыл ромашка, Бер үгет, җырлары, Карак песи. Бу шигырьләрнең кайсысы Муса Җәлилнеке түгел? Икенчесе. Мин Карак песи Муса Җәлилнең шигыры түгел дип уйлыйм. Башкалары аның шигыры дип уйлыйсың? Ярый, кабул иттем. Карак песи Муса Алия, син? Мин Илдар белән килешәм. Карак песи синеңчә Муса Җәлил шигыры түгел.
кызганыч, карак песи шигыре нәкъ менә Муса Җәлил язган. Ә менә Карлыгашны Габдулла Тукай язган. Шуңа күрә бу сорауга шулай дип җавап бирергә кирәк иде. Икегездән дә 8 балны алырга мәҗбүр була. Ни кызганыч, 3нче тур безгә хаталар алып килде. Ә менә кайсы уенчыбыз кызыксынучан һәм бик белемле икән, 4нче тур ачыкларга ярдәм итәр, 4нче турга күчәбез. Алия, син безнең бераз гына алда барасың, шуңа күрә синдә өстенлек бар. Ләкин шулай да искәртеп узам, бүген бездә җиңүчеләр дә, җиңелүчеләр дә юк, чөнки сез индивидуаль үзегезнең уңышларыгыз өчен уйныйсыз. Миннән сиңа хәзер 10 сорау яңгырayacak, син тиз арада җавап бирергә тиеш буласың. Кыска гына вакыт сиңа бирелә, 3 секунд, аннан да узарга ярамый. Иләме? Бераз гына куркыттым ахрысы сине. Әйдә дулкынлануын артта калдыр. Уенны башлыйбыз. Син әзерме? Иә. Борынлы экспонатлар тупланган урын. Музей. Дөрес. Илләр дәүләт чикләре башкалар сурәтләнгән карта ничек атала? Сәяси карта. Дөрес. Мәгънәләре бер, язылышы башка булган сүзләр ничек бу атала? Синоним. Дөрес. 56 минус 6. 50. Дөрес. Беренче уку көне кайсы ел фасылына туры килә? Көз. Дөрес. Иялек килеше сорауларын атагыз. Кемнең нәрсәнең? Дөрес. Яңгыр яуганда куян нинди агач астында утыра? 1, 2, 3. Юш агач астында утыра. Җавап булмады. Абдулла Алиш әкиятендәге Шукмарның дусты. Тукмар. Дөрес. Муса Җәлилнең иң танылган шигырьләр җыентыгы ничек атала? Моабит дәфтәре. Дөрес. Мәкальне дәвам ит, эш беткәч? Уйнарга ярый. Бик яхшы, 9 дөрес җавап алдык синнән. Афәрин, бик яхшы нәтиҗә булды бу. Хәзер синең йолдызлы минутың. Без синең белән сорау-җавап уйнашабыз. Миннән сиңа 10 сорау. Син әгәр дә җавапны беләсең, тиз арада җавап бирергә тиеш буласың. Юк икән, алга таба яки белмим дип әйтәсең. Һәр дөрес җавап өчен сиңа 1 балл. Син безнең бераз артта каласың. Ләкин бу куркыныч түгел, чөнки сезнең һәр кайсыгыз да индивидуаль уңышлары өчен уйный. Моңарчы карап барганың бар идеме тапшыруны? Җавап биреп карадыңмы? Һәм синең уңышларың ничек? Күп кенә сорауларга җавап биреп булай. Ярый, менә хәзер тикшерербез инде. Син әзер булсаң, мин сорауларны укырга әзер. Киттек. Укучылар белем ала торган бина. Мәктәп. Дөрес. Таулар, елгалар белгеләнгән географик карта ничек атала? Физик карта. Дөрес. Капма каршы мәгънәле сүзләр ул? Антоним. Антоним була дөрес. 56 плюс 4. 60. Дөрес. Сыңа кыңгырау бәйрәме кайсы ел фасылына туры килә? Кайсы ел фасылы? Яз, дөрес. Урын вакыт килеше кайсы сорауларга җавап бирә? Кемдә нәрсәдә? Бик дөрес. Каз судан чыккач нишли? Җиргә баса. Коры җиргә баса, дөрес. Кабул итәбез. Абдулла Алиш әкиятендәге нечкәбил ул нәрсә? Кыз. Юк, ул бал кырты. Габдулла Тукайның балачак хатирәләре тупланган әсәр. Исемдә калган. Бик дөрес. Мәкальне дәвам ит. Калган эшкә? Кар ява. Бик дөрес. 9 дөрес җавап бирдең син. Абсолют тигезлек. Булачак дизайнер һәм булачак табиб белән без бүгенге уеныбызга йомгак ясыйбыз. Икесе дә үзләренең бик кызыксынучан икәнлекләрен исбатладылар. Кызганыч хаталар да булды, ләкин хатадан берәү дә хали түгел. Шуңа күрә кәефләребезне төшермибез. Бәлки без сезнең киләсе тапшыруларда күрешербез. Монысын инде турнир таблицасына күз салгач белербез. Киләчәктә сезгә уңышлар телибез. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Миңа уен бик ошады, бик кызык һәм мин күп яңалыклар белдем. Миңа 3нче тур кыенрак булды. Бәлки анда минем генә хатам. Күбрәк китаплар укырга кирәк. Миңа бу тапшыру бик ошады. Киләчәктә очрашырбыз дип уйлыйм. Миңа иң авыр тур ул 3нче тур булды, чөнки география белән авыррак һәм киләчәктә бу замечанияларны, бу шәһәрләрне белермен дип уйлармын һәм барлык
катнашучыларга уңышлар телим.